Сәлем, мин Эльвира апа. Без бүген ачкыч өчен милли бизәкле брелок ясыйбыз. Безгә кирәк булачак каләм, кайчы, милли бизәкле үрнәкләр, тасма, боҗра, җилем, төрле төстәге фетр, бизәү өчен бизәгечләр һәм контур. Иң беренче эш итеп, без брелокның нигезен кисәбез. Үрнәк ярдәмендә. Үрнәк буенча башка бизәкләрендә төшереп кисәбез. Брелокның өлешләре әзер, ә хәзер брелокны җыябыз. Иң беренче эш итеп, тасмага боҗраны киертәбез. Тасма брелокның өске өлешендә калырга тиеш. Хәзер контур алып, кырыйларын бизибез. Брелок әзер. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.